Башкорт аты халыкара фестивале быел 15-16 августта оештырыла. Елдагысы ул Баймак районы Граф Кульянында үтәсәк. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Ирәндек башкорт тукымлаттарды хаклау һәм үстерү хәйрия фондының эксперт комиссия рәисе Әкрәм Хусаинов. Һаумыгыз. Әкрәм Әхмәтович, әйдәгез искә төшереп үтәйек әле. Ничек башланды был фестиваль? 21 елда безнең дәүләт регистрация үтте. Башкорт атын хаклап үрсетү буенча хәйрия фонды Ирәндек оештырдык. Шуны егетләр бергәләшеп, шул ярышлар үткәрә башладык. Шул берничә ярыш үткәннән соң бер ярышка килде Азат Шамилович Бадранов, карап китте. Баймак районында конакта булганда Иске Сибай касабаһының эргәһендә булдык, үткәргәнек. Аннан тагы бер нидән соң Ради Фарич килде бит инде, тоже сакарып, районда конакта булган сагында, шунда килеп безне күреп китте. Ана шунда һүз күтәрелде, менә ошондый ярышларда безнең уйбыз бармы, елда үткәрергә, менә республика масштабында үткәрелде, бик яхшы булыр дип шунда һүз чыкты, күтәрелде. Ради Фарич шуны ишетеп Хуплана. Хупланыла, әйтте бит инде, әйдәгез, менә шундай ярышлар республикала шундай ярыш үткәрәбез дип. Шуннан башлап алып кителде, менә шуны Үткән ел ул халыкара кимәлдә һәм бына быел инде 3нче тапкыр халыкара кимәлдә үткәрелә ул. Һәм ничек уйлыйсыз, ул Башкортстанда нинди үсешкә этәргес булып торды шу фестиваль? Менә әйтәләр бит, иң алыс юл беренче адымдан башлана дип. Шуңа карап, менә без елдан ел менә тәүге иң беренче елда үткәргән беренче шул фестиваль үткәргәндә Казакъстаннан да егетләр килделәр. Башкалардан монда халыкара фестиваль дип әйтелмәй инде. Игълан ителмәһә дә, асылда шулай булды. Шулай булды, әлбәттә. Менә икенче, менә быел инде уже көтәбез кунакларны Кытайдан, гарәп илләреннән, Азербайҗандан килергә телекләрем бар, шул Үзбәкстандан күп кешеләр бар инде. Шул ел кысалык менә шөгыльләнгән, шул үзләренең үз yerindәге тукым аттарын, проблемаларын күтәрүсе, шул кызыксынып башкарып йөргән кешеләр килергә теләк белдерделәр. Гомумән алганда, бына аттарга кагылышлы фестивальдәр, сабыш, узыштар һәр төбәктең үзенең аерым үзенчәлеген исәпкә алып оештырыла тора. Башкорт аты фестивале башкалардан нимә һәмән аерыла ул? Менә безнең, менә минем белүемчә, Башкорт аты фестивале ул менә масштабы зуррак. Монда ат ярышы гына түгел, шул кул осталары, тимерчеләр, кымыз эшләүчеләр, шундый менә тырышабыз елкысалка кагылган бөтә яктан ролларын күтәреп чыгарга, шуны кәңәшләшеп, бергәләп шуны тормышка ашырырга. Димәк, быел да кәсепчеләр өчен аерым майдансыклар буласак. Әлбәттә, быел менә ышанабыз, өметләнәбез, шул елдан ел күбәеп килә. Шул хәтле менә нисәмә ел үзебез республика яшәгәндә, шул хәтле осталык бар икәнен күз алдына китермәй торганым. Әле монда шуны сергет эшләнәләр, шуны күзгә ул атын арканы тирләгән атын арканы халырга аны өйдә тутырга була. Шундый матур. Югары сәнгать өлгеһе димәк. Әйе, әлбәттә шулай. Бына үткән ел Башкорт атына аерым таныклык бирелде, патент бирелде. Бу нимәгә булышлык итте? Һәм шул вакытта Башкорт аты институты булдырылды, әйткәндә һәдәндә директор урынбасары булып эшләгән. Бына инде ел үтте бу вакыйгаларга. Нимә үзгәрде? Гомумән нинди эш алып барыла? Бу институт былтыр августта эшләй башладык. Ул институттың төп максаты шулай була бит инде. Башкорт атының сифатын тукымды хаклап алып калырга теге гилми яктан генофондты хаклау. Генофонд хаклау гилми яктан эзләнүләр үткәреп, шул генофондты хаклап алып калырга. Ни өчен дип әйткәндә, мин илтә әйткәнем бар, менә Бөтәрәсәй елкысалык институтында
лабораторияла үткәрделәр, ДНК башкорт атын тикшерделәр. Башка токымлы атлар тоже алдылар инде. Күп атлардан. Искә төшерүм 14-16 токымлы эзләнүләр үткәрделәр. Шулардан эзләнү караганда башкорт аты мына үзенчәлеге иң күп. Мына башкорт атының теге үзенең теге нәселендә бар нәмә башка бер токымда да юк. Иң күбе мына шул атлар арасында. Яна шул лабораторияның итәкчесе миңа шалтыратып мин Өфе ел хисабында эшләгән сакта әйтеп торды бит инде. Нишләп ул башкорт атын менән шул гыйльми яктан эзләнү үткәрмәйгез дип. Ни өчен дип әйткәндә ул әйтте, менә уның сүзләре. Һеҙҙең атығыҙ токым менә порода буйынса, шул среди аборигенных пород может быть самый древний. И центром одомашнивания лошади может быть Южный Урал дип әйтте. Храброва Людмила Александровна теге шуны итәкче инде, шуны бик данлыклы гыйльми шундый галим, шундый һүзләр бар. Шулай булгас, безнең башкорт атын һаклап алырга, безнең институттың төп максаты шул булырга тиеш. Әле ниндидер гыйльми эшләргә башлангыч салындымы? Әлбәттә, без хәзер ябыз менә башкорт атлары турында информация, чөнки менә тухансы, кызганычка каршы тухансы еллардан соң теге токымсолык фермалар таралышкас ниткәс күп атлардан документлар югалды. Ана шуны без хәзер яңадан күтәрергә тиешбез, без эзләнү үткәрергә тиешбез, шул теркәргә тиешбез, шул безнең регистр булырга тиеш, токымсолык китабы булырга тиеш. Әйткәндә, менә был эшегездә һез нинди тәҗрибәләргә таянаһыгыз? Һез әйттегез, башка илдәрдән, башка төбәкләрнең йылкыслары белән якындан танышбыз, аралашып торабыз дигән. Нинди тәҗрибәләрне безнең Башкортстанда куллану урынлы булыр? Токымсолык эше ул уның бер классик бар аның. Уны тия кала, белә кала үзгәртеп булмай, ни өчен дигәндә, менә шул шәҗәрә токымсолык эше ул бер төрле, бөтен токымгала. Менә нигә барганда, мәсәлән, миңа бик охшай Туркменистандан тәҗрибә. Ни өчен дигәндә, улардан бар оештырылган дәүләт бер оешма, Төркмен атлары дип атала. Улар шул бөтен эшләр бер урында эшләнә. Ягъни бер генә үзәк һәм бер үзәктә бар эшләр алып барыла. Әйе. Шундый бер үзәк бар. Менә мин элек Советтар Союзында нимә яхшы булды, Главное управление коневодства и конного заводства СССР булды, анан РСФСР булды. Шундый ниләр булды. Унда бөтен информация шунда бергә бар иде. Унда көчле белгечләр булды. Менә безгә лә шул, менә мин авыл хуҗалыгы институтында министрлыкта эшләгән сакта, шул йокысалык буенча баш зоотехник булып. Шунда ла мин күпме тәкъдим ителгән барын, шулна бездә лә бер управление шул бер үзәк булырга тиеш. Үзәк булырга тиеш, әлбәттә. Әлеге вакытта яңа булдырылган ошо Башкорт аты институты шундай үзәк булып тора аламы? Әлеге вакытта ниләре кайбер функциялар башка оешмаларга бирелгән. Без аны шуларды безгә елшырга тиешбез. Менә әйтәк, Ирәндек фонды уның аппарама теге ялкысалык менә шуның кешеләре теге на низовом уровне дип. Эшкуарлар менә эшләй. Әйе. Улар берләштереп, ярышлар үткәреп, кешеләрне менә бүләкләп, баласагларны кызыксындырып, шундый эш алып бара, зур эш алып бара. Фонд Ирәндек фонд. Но ул гыйльми оешма түгел бит инде ул. Шул эштә менә без если менә шул фонд күк, институт күк менә бердән бер эшләһәк, менә Ради Фарштин хыялланган уе тормышка ашырып дип ышанам. Гомумән Башкорт аты фестиваленең ул бары тик кәсепчеләр ярышы я булмаһа ат сабыштары гына түгел, уның эшлекле өлеше лә бар. Бына ошо эшлекле өлешенә быел һез нинди өметтәр баглайыгыз? Ошондый тәкъдимнәрдә уртага харып һөйләшү өчен түңәрәк өстәл һәм башка саралар оештырыламы ул? Әлбәттә, ул һәр вакыт ул эштә алып барабыз. Ну, яшь сабый бала атларга өйрәнгәндә калап та ала, бездә шулай да безнең
хаталары да бар. Уларды аралашып, шул Хаталарды тану иң мөһиме, шулай бит. әлбиттә, шул бер-бер менән кәңәшләшеп, һөйләшеп, бәхәсләшеп тә китәбез. Шулай эш барды һине. Мин бик зур өмитем бар, шул Башкорт аты менән бөтәләй яхшы булар дип. Башкорт аты фестивале һеҙҙең ҡарамаҡҡа ул Башҡортостанда ошо тағы ниндәй үҫешкә этәргәс бирҙе? Мәҫәлән, туризм йүнәлешендә, шул кәсепселек йүнәлешендә тағы ниндәй йүнәлештәр буйынса үҫеш күҙәтәһегеҙ? Шул туризмға именно Башкорт аты менән генә шөғөлләнеп тибендә йөрөгән. Шуларҙы Америкала ни бар бит, бер фермер бизоннарҙы үҫтерәлә, кешеләр килеп, аттарны шуларҙы ҡыуалап, тегеләй итеп, былай итеп, шул туризм, агротуризм һамағыраҡ бара бит. Ә нишләп беҙҙең яҡта ундай булмай? Беҙҙең тауларҙа, Урал тауларында ат менән башҡа бер ниндәй техника үтә алмай бит. Шуның моторлығын күреү Башҡорт аты менән бит. Бына ул теге арала йәйгендә йөргәндә, ҡыш көнөндә һыуыҡта йәйгендә серкәй себен барсаҡта ла бит. Башҡорт аты бара, һиндә мен ыҡта тимәй, башҡа тоҡомлы, юртаҡлармы, һыбай тоҡомлы аттармы, улар сыҙай алмайлар уларға. Ана шуға мына беҙ әпәт шул яҡтан Башҡорт атында бит ни була, реклама тип әйтәйек. Бына мин Өфө заводында практикала булғанда беҙҙең директор бар ине. Үҙе күп хужалыҡларҙа эшләгән. Юртаҡлар менән дә, һыбай тоҡомдары менән дә, мында конь-завод эшләгәндә һәр ваҡыт Башҡорт атында йөрөй торған һыбай. Ни өсөн тип Алексей Васильевич Ачун ул зур кәүҙәле инде Башҡорт аты ул хатын зур түгел бит инде. Бына Башҡорт атының яҡшы һыбайға ат күргән юҡ дип әйткән һүҙҙәре бар. Шуға беҙҙең алта бабалар бит йөҙәрләп, саҡрым бит йөрөгәндәр бит Башҡорт атына һыбай менеп. Шуға йылдан-йыл килеп, шул теге сиректе апарылған бит ул йомшаҡ йөрөүгә. Ҙур рәхмәт. Тимәк, 15-16 августта Баймаҡ районында көтөп ҡалаһығыҙ Башҡорт аты фестиваленә. Рәхим итегеҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Ирәндек башҡорт тоҡомлы аттарҙы һаҡлау һәм үҫтереү хәйрия фондының эксперт комиссияһы рәйесе Әкрәм Әхмәт улы Хөсәйенов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.